Hayırlı kez kadir dostlar, vaqt qolsanda yazmışlar sılbırı. Hem bizim bugün studiyala Başkırstan'dan xalıq artisti, xalıq hem Respublika yer konkursu laureatı, көрнекле, билдәле популяр ярсы Радик Сафрагалыулы Бармөхәмәтовтың ижад сире, бәхет тамғаһы, тормыш коты, язмыш айғыры, рух балқышы, тормыш киссаһы. Безнең менән бергә калыгыз, бездән аерылмагыз. Хәерле кис, Радик әфәнде. Хәерле кис. Бик шат безне күрергә бына ошы күркәм шәхесләр менән һәм әлбиттә безнең тапшырган юлга буенча ни өчен табына ошы кешеләр, шәхесләр бүгін безнең рух табынында күңел янында таныштырып китегез. Кемдер улар әлбиттә беләбез, әмма ни өчен аларга кадерле, кыйммәтле. Менә ситтә ултыра Хима Ямбердина бик күп кенә еллар бергә эшләнек. Яткар төркемендә һәм былай да инде. Минем бер туган кустым Рушан Биктимеров, Башкортстанның халык артисты, Тәнзилә апай Уданбаева. Без аны менән Яткар фольклор эстрада төркемендә иң беренче башлап эште башладык, монда Өфөгә килгәс инде мин күскәс. Халит агай Фатыхов баян моңдарына сырнап, ул мине күпмелер җырларга өйрәтте Халит агай. Һәм йырдың авторы, минем күп йырларның авторы инде Альбира Мәҗитова, Нефтекама каласыннан килгән. Хош келдіңіз қонақтар. Мына мен әйттім де Радик бізде қонақта деп, һәм жоғалып қалдым. Бұл сынапты Радик ма ол? Бұл бит еп яшегет, кесте или бешет түгіл, кешегін ме? Шулай. Яғын қырындағылы яқшы кішілер бен аралашау жұма яштыра. Танып та олың Радик сынапта. Құтлай бізді алқышлаймын. Юбилей һәм бүтенменден. Башлыға келе, бір концерттан көптен түгел болып өткен, филармонияны дәрлік еткен һәм өфі хаман тынмай, шаулай, гүрләй, ошы хиссиятті ешей. Нендек концерт болды ол? Немемен аптыратыдан қалдыры Радик тағында? Ялмышыма рәхмәтлі мет атала. Шулай бит? Әлбиттә, ул концерт гөрләп шаулап үтеп китте. 17 ноябрьдә Башкорт дәүләт филармонияның зур залында. Әлбиттә, кайда гына тормыш юллары ташламаны бит, иң берсе менә укып беткәс, җыр бүлеген укып беткәс бит тамамлагас, учалы яктарына язмыш ташланы, анда филармонияна эшләп, 7 ел эшләгәндән соң Нефтекамала филармония асылгас, шул филармонияга эшкә бардым бит, анда эшләп Башлап йөрүсе, Радик һәрвакыт. Башлап ебәрүе, әлбиттә кыен булды. Башлап ебәрдек без менә Рушан Косты менән, Илгиз Юмагужин һәм башка йырчылар менән инде. Унан юл яйдап, менә ошо Башкорт дәүләт филармонияга Өфөгә килдем бит инде. Монда эшләгәнгә генә уже менә 2003 елдан алып 12 ел хезмәт итәм үзенең Башкорт дәүләт филармониясында. Һәм шул яһәттән менә йөреп килгән юллардан мине котларга килгән концерт мәгълүматында быел белүгезчә 55 яшьлек юбилей һәм сәхнәлә эшләвемә 30 ел булып китте. Икеләтә юбилей. Әйтерсең, ышанмайм Радик дигән егет был түгелдер. Әйтерсең, бер хакал, шундай гомер булып үткән, җат булып үткән. Рәхмәт. Шуннан соң бит инде учалынан котларга килделәр, анда бию коллективтары, Нефтекама филармониясына килеп котланалар бию коллективы һәм үзенең туган як Әбиелдән килделәр ниләр инде. Хакимият башлыгы һәм бию коллективы менән килеп, Әбиел дигән биюде бейтеп, мине бейтеп тә ебәрделәр. Шундай күңелле булды инде. Һәм үземнең иң мөһиме тугандарым катнашты, бөтен сәнгать кешеләре бит инде. Бер хезмәт таланттар гөлләмәһе. Яшьләр күп, яшьләр бик күп килә. Кемдер югалып кала, кемдер адашып йөри, әмма бuna Радик күк, шундай сабыр, алтын урталыкты хаклай белгән, ярдарыннан шашмаган, ташмаган, шундай моңлы, самими йырсы. Бuna ни өчен әсер итте, бuna һеҙҙең күк шундай халык моңын батшабикәһенең күңелен, йөрәген. Сире нимәләке бана ошо егеттең? Беренчедән Радик Кустым һине ижади байрамың белән, гомер байрамың белән ысын күңелдән кайнар котлайым. Ижадың белән һәр вакыт мин хокланам, һәр вакыт игътибар итәм, яратам йырлавыңды.
үтереп йырлай халык йырларын. Менә Сибайды тыңлап, ул Сибайды бит безнең әлеге зур данлыклы шәхестәребез Мәүлитбай агай да йырлай, Гали Хамзин да йырлай. Менә шундый зур йырслар арасында эшләүе, минеңсә, ул зур мәктәп булгандыр ул. Һәм бик күп улардан ниндидер яхшылыктарын алганыңдыр Радик Кусты. Менә сәхнәлә улар сәхнә йондызлары бит. Нисек алар үзләрен тоталар шу сәхнәлә? Нисек уларның йырлауларын һәр вакыт һин күзәтеп тордың һәм һиңә ошо агайларың үзләренең изге теләкләрен һиңә һәр вакыт әйтеп килделәр. Һин улы композиторлар йырларына игътибар бирәһең күбрәк. Ана шул халык йыры йырлаган кеше ул йырсы. Йырсыны халык йыры үстерә һәм халык уны күтәрә. Шуңа күрә Радиктың мин әйтер идем бик тәрбияле ул. Коллективта йөргәндә күрәһең бит кешенең нинди икәнлеге. Эске мәдәнилеге яктырып тора аны. Әйе, бигрәк тә бездә бит коллектив, Яткар коллективында ул безнең иҗади лаборатория булгас, анда бигрәк кеше күп булды бит. Радик үзе бер йондыз булды. Радик бер вакытта ул тавышын күтәргәне булманы. Һәр вакыт тыныс кына, ябай гына итеп һөйләште, бөтен кешенең мөмкинлекләре авыр юлларда күренә бит инде. Шуңа күрә Кемдән кемлеге кем икәне кеше булып калды Радик. Һәм әле лә ул кеше булып кала. Кавырыгына тырып калды канатлы юемдән, ай таваздары гына калды. Яратам тиюеңдән, ай таваздары гына калды. Яратам тиюеңдән, ел бауырлап узган кыштар аксарлак түгел микән, ин киткәнгә Бөтен нимә гаиләне башлана, аны Әбел районы Ташбат авылы, ошо гаилә күркәм, данлы авыл һәм ата-әсәй Рушан. Бuna бала сакка әйләнеп кайтканда, миңа калһа, мин уйлыйм, һеҙҙең бына гаилә турында бер айрым роман һәм хатта бер фильм төшөргә мөмкиндер. Шул тиклем бына хиссиятле мөнәсәбәт, шул тиклем олы ихтирам һәм һәр вакытында бына һәр кимендә һәләт мөһөрө, талант балкышы бар. Минең атайым артист бит инде. Ул бейүсе, скрипач һәм худ остаһы инде теге конференция. Шунлыктан килә микән дип әйтер идем. Өләсәйем халык йырдан гел генә йырлап йөрүне. Сәлим өләсәй. Сәлим әйе. Ул безнең калын тавышлы гел халык йырдар йырланы. Одан йырдар худды безнең колакта нык калган инде. Шуннан мине бәйтә торганнар агайым гитара тотып гел сәхнәгә йөрттеләр аны. Мәктәп линейкаһы булһынмы, кайда булһа да аны гитараһын күтәрттереп сагар йырлата торганнар. Атайым менән сыгып, улар скрипка кушылып, ансамбль уйнап ташлай торганнар, әсәйем мандолинала уйнап. Мин шуларга ияреп карап йөреп, ул вакытта әле гармон тускылдатып карайым. Шан иң тәүдә агайым өйрәнәләр, миңа күрһәтеп бирә. Курайда ла бит мин хәзгәртеп өйрәнһәм дә теге уйнавымның рәте булманы. Ул өйрәнеп алдылар, шуннан мин уның артынан кабатлап шулайрак булды инде. Һәм беренче башлап авылда вокаль инструменталь ансамбль төзеп, улар сыкканнар сәхнәгә. Мин исем китеп Ташбат авылында. Ташбатта барабандар, гитаралар хатып алып инде клубка артистлар килә. Улар югырып барып клубта кайда гитараңды уйнап карайым, кайда барабаныңды уйнап карайым дип йөрүдәр инде. Без клуб бергәһендә яшәгәс, шулай итеп бер-беремә хыялданып, өйгә кайтып, тарелкалар тезеп, әле юнлы гитаралар ла юк әле ул. Таяктар тотып, ошайтып утыра торганнар.
Йырлайдар ине. Шул йырлап кушылып, нисектер инструменталь ансамбль эшләп шайтып йөрүнеләр. Һәм шул тормышка ашкандыр да дип уйлыйм. Чөнки мына хәзер бүгенге көнгә күсәйек, чөнки Башкорт дәүләт филармониясында әлеге дәврдә тере ансамбль булманы мына был буатта. Бездән соң гына әле башланды. Сармат эстрада төркеме без булдырдык агайым мәникебез, ул етәкчесе булды. Нефтекамскида эшләгәндә лә безнең тере төркем булды. Учаллала тәүдә килгәндә ул дәвр төркемендә йөргән. Ишеткәнегез булган. Шан әкият дигән төркем булды, рок төркеме. Һәм үзенең төркеме булды бит инде. Онда тик агайымның теге нәйе буенса, оның күңеле буенса, ул гел теге баянсы булгы килгән микән дигел, баян куша, гармундар куша, курай куша, фольклорга әйләнәләр китә инде. Мына шундай ара. Милли моң, башкортлык, тынлык бирмәгән. Скрипка, уныга гел баян кирәк инде. Кырказары йылап, кырказары йырлап, каңгылдашып сакыды еткәс. Кырказары йылап, кырказары йырлап, каңгылдашып сакыды еткәс. Йөрәк кәренеп яна, йөрәк тыкрап кала, кырказлары кебек сине киткәс. Йөрәк кәренеп яна, йөрәк тыкрап кала, кырказлары кебек син киткәс. Йырлап кибәрә. Афарин истиккәс. Мына бит. Безнең студияның тагы бер күркәм кунагы, остаз, маһир, виртуоз һәм гомумән кешелекле, изгелекле, якты күңелле баянсы шәхес артист. Мин бит инде үткән гасыр кешесе хәзер дип аталабыз инде. 43 ел буена эшләгәчтән бөтен җырчылар белән эшләдем, бит инде Рамазан Кисәң агай. булган күк бөтәһеле. Кичә көне Рамазан агай белән эшләй башладым. Безнең инде менә Рамазан агайдан кала бездә филармониядә эстрадада икенче җырчы дип әйтәләм халык йырлары буенча. Фәкать баян, курай белән генә йырлый торган икенче җырчы. Мин Нефтекамскида чактыганы күргәнем. Шуннан кирсәң инде мен Нефтекамскига гастрольгә еш бара торган ул вакытта очрашабыз, филармониядә эшли торган бит инде. Радикны гайта торганым. Мәтем син Уфага күчәргә кирәк. Син Уфага күчәргә кирәк. Шуннан кирсәң алар Уфага күчеп килделәр. Без анда куандык инде. Лилия апасада инде безнең инде алар Халит агайым, Лилия апайым еңгәй дип йөрттеләр. Без бик тус эшләдек. Шуннан без бергә эшләй башладык. Шамил пенсияга китте дә, аның урынына инде безнең ихлас төркемендә радикны китерделәр безгә җитәкче. Шуны бик 10 еллап эшләдек бит. Инде кайларда гына булмадык. Шундый җәмле эшләдек, шул кадәр дус булдык. Чөнки аның тынычлыгы менә Тәнзилә дөрес әйтте, аның тынычлыгы, аның кешелеклеге аның йөзенә чыккан. Ул бер вакытта тып-тыныч кына, иң мөһиме ул кешедән узып бер нәрсә эшләмәде. Менә җитәкче булса да, Халит агай, Лилия апай менә шуны эшләсәк, гел миңа шалтыратып торган. Халит агай шунда чыксак ничек булыр икән? Халит агай менә шулай эшләсәк ничек булыр икән дип, гел бергә сөйләшә торган инде. Шуңа аның менә шундый җырчының гомере узын була. Кем халык җырын җырлай, чынлап та баян халык белән, курай белән җырлай, аның гомере узын була. Мин бөтен җырчыларга әйтәм, мин гомерем буе әйттем. 5-6 елда йырламасагыз, баян белән, курай белән, мин җырчыга санамаймын диләр. Ул чынлап та без бит үзебезнең Башкортстанымда үскәнбез, үзебезнең милләт моңын тыңлап үскәнбез. Без шушы милләт моңын тыңлап үсеп, шушыны үзебезнең йөрәккә сеңдереп, без шуны кадер көндә үзебезнең халкыбызга кайтарырга тиешбез. Аларны русча әйткәндә, татарча әйткәндә тәрбияләү, русча әйткәндә воспитать итәргә тиешбез. Менә проектта шул бар. Ул инде без һәр бер концертны Уфада елына 2 шарт курсовальный концерт эшләй торган. Bütün konsertlarında birге эшләдек. Чөнки мин радикны яратам, җырлавын. Кешелекне яратам, җырлавын яратам. Моны әйтик дә, барыбер менә Радик Вәлимөхәмәтовтың тавышының арбау кесе, тылсымы, илаһилыгы нимәгә бәйле? Моны ни өчен ул
башкаларга охшамаган. Ни өчен тамашасы 30 ел буена тыңлайм. Халык йырымы, эстрадамы, романсмы? Буна бер сер нимәле ул? Беренчедән аңа киң иркен тын биргән, сулыш биргән. Киң диапазон. Һәм аның связкалары бик көчле. Ул арамай. Концертта 25 җырлый торган иде бит. Баяннар белән. Аңа инде җырлап туймай, озактан "Хәли тагы бер җырлай гәле" дип, тагы бер җырлап куядыр 26-чыга. Менә шундый кеше. Ул сәхнә өчен үлгән, халык өчен үлгән. Менә шуның өчен дә кеше картаймый да. Халык сәхнәдә дә картаймай, халык алдында да картаймай. Ул гомерлек җырчы дип атала. Менә Рамазан агай бит гомер буе искә алабыз. Ул бер вакыттан тылмай. Чөнки ул безнең Башкортстаныбызның шушы халык йырларына юл салган кеше. Аның дәвамы Радик. Шуңа да ул узун гомерле җырчы. Kanatlarda ayrılmağın, yüreklerde ayrılmağın, kara kaşlar gitme gitme, ulu bitinin yaşlık dağı. Таушы һәр вакыт ягымлы, саф яшьтәрсә. Менә Ригата ул Радик Вәлимөхәмәтов бик күп тәргәләрен кирәк менә был яһәттән. Радиктан истәгәндә ул бына акырмый да, үзен көсләмәй дә, яме тавышлар сармай һәм төрлесе бөгелдерәләп, я казанса, я казакса ярапма ташымай. Менә мине таң калдырганы дуслык моңында, уның әйтеп үтүе битендә Сибай йырлавы. Менә унда ошо йырды башкарып ул бөтә халык аягыра баттырды. Менә ничек булырга тиеш башкорт халык йыры? Академик кимәлдә һәм элитар башкару өлгеһе, сәнгать өлге. Учалы дәвре турында әйткәндә, рахым килә. Шу калалар, шу филармон эшләгән сакта, менә осрашырга булдымы Абдулла Султанов менән. Инстаграмда менә уның томаны искиткесе гимн битендә. Бер ел, ярты ел эшләгәсме икән, Абдулла Султановтың узды, конкурсы узды. Ул жюрилә үзе ултырды шунда. Шунда ниһаять конкурс профессиональ кимәлдә һәм һәвәскәрләр буенча барды инде. Кемдер укып беткәннәр, кемдер училище беткәннәр. Шунда миңа менә һәд әйткән әле башкорт халык йыры Сибайды башкарырга туры килде. Үзе тәндәр зәмберләгән шунда. Шунда миңа шундай канат куйды ул. Менә Абдуллага үзе ултыруы менән дә һәм үзе баһалавы менән.
90 yıllar bizim stüdyen saktары hem tutuş bir boğun buna tınlap üstü, üzerine yol taptı hem muğda yaratırlarında radik tinirdarımdan hem elbette himiyan bir tinirdarımdan. Buna biz baratırlarının filarmoniyaga, himatiga nirsin tınlarga. Şu tüklü kümüş tavuşlu, mülayim uçalı handuğası. Bir mil anlatılmagan, radikin özünün hitlerini debetinde kanefirler, ak bulutlar, ak sarlak, hoş avılı mon güllemehe. Buna ışı boğun, ışı talantlar utrağı nime hemen arabanı eken yeşterdi. Hedin küsügüz nimele buldu. Радиктың репертуары Фырат бай ысынлапта ул башкорт халык йырдарында эстраданла оста башкара һәм рус телендә лә бик оста башкара. Бына шәбәттәре. ниндәй рус йырын йырлаһа ла шул хәдерем халык дәррәү кабул итә. Исе китеп тыңлай. Бигрәк тә Александра Пахмутованың «Ты моя мелодия» мәле шул йырды шундай оста башкара бына ысынлапта. Müslüm Agamay репертуаран. Мөслим Магомаев репертуарынан һәм башка йырдатылы рус телендә лә калышмай оста башкара инде. Шуны әйтеп үтәһем килә. Һәм безнең дуэт та бар бит әле. Һинең белән дуэтта йырлый торгайнык. Нисен бүгін йырламайга шәп дуетini бит ул. Мөмкинчелек булганда осрашканда йырлайбыз концертларда. Руссала йырлайбыз, башкортсаһында ала йырлайбыз. Шулай. Әлбәттә, йырсы хатын-кызлар ир тавышны һәр вакыт талапсан. Улар хайлай белә һәм һәр вакыт үзенең кадри фикерен әйтергә оялмай. Сәхнәгә ясыга я юк. Шулай бит инде. Һәм моны меңдәр арасынан бер тавыш. Химан бирдина. Ни өстен бына уның күңел кылдарын тибәтә икән ушы, сирле, ысын җирдәр бәрхәт тавышы. Үзенә генә хас тембры. Мин гашык һинең ялкыныңа, күз алмам ара халкынына, хыянатсыз мөхәббәтеңә, сабырлык бирһен акылыңа. Зәңгәр күзләреңде һагынам, һаман яндарыңа талпынам. Икебезгә шундай серле булган сак сөюгә мин дә табынам. Зәңгәр күзләреңде һагынам, һаман яндарыңа талпынам. Икебезгә шундай серле булган сак сөюгә мин дә табынам. Студияда бик серле ханым утыра, Альбира ханым. Исемеле тылсымлы, үзе серле һәм һездә бына радикка әле гашык булганһыгыз, бына Үле бетеп. һөйләгез, яшермәгез. Без Радик белән 2000 елны таныштык. Безнең интегралның шундый предприятие интеграл бар иде. Бу Нефтекама каласында. Нефтекама каласында. Шунда 10 еллык концерт койды интеграл. Минем тормыш иптәшем Рифнур аның мин сүзләрен язам, җырларны ул көен яза инде. Көйләрне яза, җырларны яза. Шулай итеп без кушылып киттек Радикка. Мин Радикның җырларын яратам. Радикның бүтән сүзләре, алар барсы да кулакка барып җитәләр. Шуңа күрә халык аның җырларын үзенең күңеленә салып тыңлый. Мин үзем генә түгел хәзер, мин Нефтекамада бүтән үземнең туганнарымны, иптәшләремне, семейный дусларны барсында Радикның сәнгатенә кертеп бетердем. Алар барсы да Радикның концертын күреп калдылар исә, ой, Альбира апа диләр монда, Альбира шулай диләрме? Ана Радикның концерты бара, без концерт барабыз диләр. Ансы дип дөрес, Радик ялганнан әйтмим. Шулай итеп, мин дә менә үз күңелемнән, ул безнең ниткән язган җырлар күпләр инде алар Радик әйме. Диск та чыгардык инде без, шулай иҗат итү аның белән рәхәт. Аның белән кем кешечә башка җырчыларга биреп карадык без җырларны әйме. Алар ниядер безнең алар белән унисон килеп чыкмый, берничек тә балдыра алмыйбыз инде. Шулай итеп эшли торгач менә уже шулай итеп бер-беребезгә якын айта торгач, эшли торгач 20 елдан артык вакыт узып киткән. Гафу итегез, уның катыны һез аңлаймы кабул итәме? Төндә WhatsApp аша хәбәр биргәнгә. Әллә онсыз сораганым юк әле. Кабул итәдер инде, тавыш юк бит. Тавыштан юлай. Тынычлар. Durmuş məşəqqəti baxandalar, unutmayıb bunlar barlığın. Bir
her bir yeri hit. Mega hit, шлягер, үлемһеҙ йырҙар, мәңгелек мөхәббәт йырҙары, исмер атап үттем бит инде. Бына нисек шулай килеп сыҡты? Кемдер йәлләмәйенсә бүләк итте, мул итеп бына өләште радио шиғырҙарҙы. Ул йырҙарҙы теге Шарык радиоһы була торған фестиваль һәмәк мул йыл аҙағында йыл һайын концерт бирә торғандар. Шунда килергә тура килде инде. Мине Айрат Гайсин саҡырҙылар, минең яҡташ инде. Шунда беренсе тапҡыр мин йырланым «Хуш ауылым» тигән йырҙы. Хуш ауылымды йырлағайным, башҡа теге Шарык шоуда эшләгән ҡыҙҙар, егеттәр. Легендар йыр бүгенге көмәлдә. Быны һаман да йырлайҙар. Армияға киткәндә, осрашҡанда, хушлашҡанда илап йырлайҙар. Сәлих Сайдашевтың шул йырҙы йырлағандан һуң халыҡ мине үҙ итте лә, был мине концерттарға нидәргә саҡыра башталар йыш ҡына. Шунда Юлай Үҙәнбаев менән танышып киттек. Тәнзил апайҙың бер туған ҡустыһы бит инде. Ул миңә менә ошо Аҡсарлаҡ тигән йырҙы тапшырҙы. Уны яҙҙырҙык бит инде студияла. Халыҡ шунда яратты был йырҙы. Хатта беҙ компакт дискала сығарҙык әле беренсе тапҡыр ул ваҡытта. Шул йылдарҙа 96 йылдар булды микән, 95 шул тирләй. Шунан һуң Юлайға ла минең тауышым ныҡ оҡшағандар инде. Аҙаҡтан ул миңә бер килгәндә инде осраштыҡ. Шул Өфөлә килеп кенә осраша торған инде. Шул концерттарҙа не генә бит инде. Шунда ул «Аҡ болоттар, йәш ғүмерҙәр» тигән йыр, «Аҡ болоттар» дип бара бит инде һүҙҙәрендә. Ул шул йырҙы миңә бүләк итте. Радик менә һинең тауышыңа Беренсе башҡарыусы, һәм ул мотлаҡ Радик ғына. Филармонияла концерт үҙҙе. Ул әйтте инде, Радик менә ошо йырҙы филармонияла йырлали, менә как раз теге открытие бар инде. Мин учалынан килгәйнем бит инде. Әлбиттә менә ул апайҙарҙы сәхнәгә теҙеп ултыртҡандар хәтеремдә. Шуны беренсе тапҡыр башҡарҙым мин шул йырҙы. Сәхнәлә халыҡҡа оҡшаны, машинай һүҙҙәре мәғәнәле беренсенән, икенсе көйө матур килеп тороп. Менә ул юғалмай торған йырҙар дөрөҫ. Ул гел төркөм етәксеһе булды ағайым, һәм шул ваҡытта йырҙарҙы беҙ бергәләп һайлай торғайныҡ. Сәхнәлә ул көтөлмәгәндә ҡапыл-ҡапыл үҙгәртергә уның шундай холҡо бар. Шундай холҡо бар, шундай сифаты бар. Сәхнәлә тора ла, бөтәһе лә көтөп торалар шул йырҙы. Ул тиҙ генә үҙгәртә лә, берәй лә аңламай ҡала. Күңеле нисек теләй, ҡапыл ғына үҙгәртә лә ҡуя. Шул ваҡытта уны аңлап булмай, һәм уның күңеле йырлай башлай. Бына репертуарҙы ул шулай итеп һайлай. Ҡайғылы шәп фекер әйттегеҙ ул. Был нимә килеп сыға? Был ижад иркенлегеме, импровизациямы? Шулай импровизация. Барыбер күңелендә джаз йәшәй, Радик тағыла. Берәй куплет булһа йырлап ҡуяла берәй йырҙы. Шунан күсеп китәлә, сәхнәлә нисектер йәшәп алып китә инде. Шулай итеп репертуары икенсе концертҡа шул ваҡытта барлыҡҡа килә инде. Бер төрлө уйлай, икенсе төрлө килеп сыға. Менә әле Радик, әле исемә төшөп китәйем әле. Мондан бер нисә йылдар элек башҡорт йырында без синең бер уйладык та, йәшлегемә кире ҡайтыр идем дигән йырына. Ул бит шедевр йыр. Аны Илһам абайдан башҡа кеше йырламады. Менә икенче булып син монда безнең Башҡортостанда шушы йырны эшләп алдык. Конечно, ару гына утырырға туры килде, өйрәтергә туры килде. Чөнки ул икенче бөтөнләй ул йәш кешегә йәшлегемә кире ҡайтыр идем дип йырлау, оны башынан үтмәгән ул, олғаймаған. Аны шуны үткәрергә тиеш. Менә аңлатып, менә мен әйтәм, үткәр, әниең, әтиең турында бөтә сөйләп китеп, шулай итеп бу җиренә җиткереп без моны эшләдек. Шушы башҡорт йырында, Нефтяниклар культура сарайында шушы баян белән шуны җырладык әйбет. Менә инде Радикның икенче сулышы, икенче яҡлап сулышы, шушы оло яш дәүердәге җырларны җырлау, шушы йәшлегем турында җырлау. Шушының белән ул залда бит безнең оло кешеләр утыралар. Без әлеге вакытта концертларда. Аларның ул йөрәгенә үтеп кирип, аларның исләрен алып, бу монда фонтан булды шу йыр. Зал 5 минут кулчаптай бит. Исебез китте. Шушында Радик яңадан тагы 10 тапкырга да күтәрелде шу йыр белән. Яшьлегемдең үтеп китеп Кайтыр микән яшьлек белмәйем. Яшьлегемдең
күреп қайта тұрғанда юл Менің бүтін жазған шығырларым барсы да тұрмыштан алынған, әт-янилер турында, туған yoq турында, туғаннар турында, бүтінді мұхаббет турында барсы да, алар барсы да шуңа Радик güzel дейтейінді, Радикның тұрмыш иптәші әйтә тұрған енді, Радик сен оларның жерін жырласаң, оларның сөзлері матурды бейтәдір ебейді güzelәйім. Шол бетінде, мына Халит әйтмішілі, жырның сөзі матур болмаса, жырны болмайдыр енді үйінеге кетіріп, туланмай. Мен де әдің 50 яшқа юбилей ұзылған уақытта әден шиғыр хорап алдым да енді, 50 яш тұранда. Шуны матур етіп өзім күйге алдым. Ол өзі күйін, бик матур жыр келіп шықты. Бұна үшін немеге әдетлі, әділіп шүгілер. Қатты Радик өзі композиторға әйленіп бара. Туған ерім, урман шауың хинің, көңелімді инді яш сақтан. Урайымдың қылып аққан мұғы, өмір бойы кетмәс қолақтан. Урайымдың қылып аққан мұғы, өмір бойы кетмәс қолақтан. Икі ерді ату тәмкіле сирендер, бұна шул тіклем шәп ер, оны кем жатты екен. Тағыла бұна бір ер, ішткені башқұртырында қарағайным, бұна бұл өзіне көре бір шансон сирендеге мақ. Әлләнеге хине юққына. Әйе, бұна қайдан бұл ерді барақа келді ол? Ол ойламағанда келіп шықты, бұна сирендерді хүйләп өтейінде, сирендер теген жер бетінде ол ерға уже хүдзер бар ені. Икесі түрді ерлана, әлі башқарусы башқармағайны ол ерді менге берді. Кем берді? Бір қатын енді. Бұна шул хүдзәрім... Қатындар ярата, ердарын тақдим ете. Етелер, Аллаға шүр етелер. Шынан соң не? Бөтен неме ераша қайр етілі. Әмі Радик тоғыры көші, ғайләне, талантына бағыларына. Сәңгәтке. Рахмет. Бұл ер хәдір мия көңіліме ятты, күйі ятты. Хәдір хүдзәрді қайдан табырға? Біз тігі ней Ишімбай қалағында ешеп шиғырдар яда ол Фәузи апай құтлы келдіна. Бұна Қурай теген ерді хүдзәрін ядған бетінде, Харбизер теген ерға хүдзәр яда ол тігі. Шундай матур шиғырдар яда. Бәйтім Фәузи апай мегелі бір сирендер тұрғанда мұна яд етіп кілі бетінде. Бәйтім яд әлі әйткейнің бетінде Фәузи апай ебәрді бір шиғырды. Эй, матур шиғыр. Тіге күйге тура келі бет. Тіге күйге тура келіп, тіген ерлап қарайым хейбәт келіп сықты бетінде бұл. Бұл Бақхан Ғалинұр Йоламановтың ері екен. Күйі. Фонограмма халаужы бар. Мейтем ерлайым әлі, бұны ядырдым да әдір, ұшы түгі неге юлдаш қитқа бердім әр бұны. Бұл юлдаш қитта бірінші орында алды бұл ер. Шуны ерлап, бұны халық өзеттілі қойды. Екен серға келген... Үлкедер ештер ярата, ярата, рахмат. Табыш, астыш бұл ер. Онан соң, мен келе әйтәмінді концертта, мен ұшы ерді ерлаған сақта, бірінші мұхаббеттеріңді еске түсіріп отырғы деп айтам. Шәп, сапшылай. Мұхаббет тұрғанда ербетті. Ол менің репертуарда мұхаббет тұрғанда ердар көп. Халыққа алдан айтып өтірі керек. Әр вақытта мен бүтін жершіға айтам. Бір гына көплетін болса да мен айтам, сөйлеп өт шушы жернің. Кішіні шушына кіртірге керек. Ненде сөздер бара, нәрсе турында бара. Әбетінде біздің тамашашы үйренген, кейіні тыңнайды, ұшы кетіп кейіні тыңнап отырады. Сөзіне бүтіне тыңнамайды. Ис кетмәлі бет онда сөздер ол жерларда. Шуңа міне әр вақытта да жыршылар жырлар алдынан әр берін көп вақыт алмай, бір көплетін жайса матурын айттырып аңлатып берер керек. Фекір, мәғәне, мұң бірге бір атыш. Шунан? Өз ит әбетінде ерді. Шайтып әйтәм да әбетінде ғұммен алғанда менің ердарым көпселік мұхаббет темағына бағышланған. Исламда тұрмышта мұхаббет тедешеп болмай. Тағы бір шәп берім бар, бұл мега хит. Әлі неге юққанан бетінде Гүлфия апа Юнусова шағира. Шуның юбилей кесәһе булырга тиешіне бетінде, шуңа біз әзірлік бара. Шуан кім режиссер бетінде? Сейда Ильясова. Біздің жер ижад етуші филармониябызда бетінде Гүзел Үлмәсқұлова. Ол ердарды берген, енді мына осы ердарға ер ят деп,
Güzel ülmüs kova tutup yırlar yazgan bitinde. Hadir 2 yer verdi mige Seyde aytayında. Radik buna oşu yerde ikowda yırlahin. Biri ona duet etip yırlar haqid. İkinsen yangıdın yırlağında bula. Uylamagan yerde indi. Şu an aranjировка işle berdiler filarmoniyala. Tüge edik degen yigitinde motor etip. Özü serekli yırd kildiler sıktırına cihan. Табыштырды өмір yılдарымыз Мен ышанам бар язмышқа Күләк итем яр bu yüreğimde Күрмәмешкә генә алышыма Әллә нигә мине юкынам Әллә нигә һигә таргылам Күргән кыш кебек талпынам Isırağın kıyaşta Тураханда ер язып дегес мен Радик менен Рушанның әдрек әсәйләре турахында ла әйтеп үтәһем килә. Без бик якындан Әсәрнең исеме Хатира? Хатира апай менен мәрхүмә инде. Хатира апай менен бик нык ахиреттер булып киттек. Менә шулай якын белән мин аларның гаиләһен дип әйтәм, гаиләләрнең уртаһына ла кирип киттем дип әйтәм, яңаш булмаслар. Бына Хатира апайдың, бөек әсәйдең, бына тәрбияһенең сире, уның балаларына булган шул тиклем шәфкате, мехрибанлыгы, күңел югарлыгы нимәгә бәйле? Матур тәрбия биргән, матур итеп үстергән, тәүфикле итеп, кешелекле итеп, шулай итеп үстергәнлектән киләләр. Һәм алар үзләре тырыштар бит. Аларды күреп тора сыйфатлар йөзләренә чыккан, шундый акыллы икәнлекләре сразу күренә. Кешедә сөйкемле сөяк бар. Менә аларда да шундый сөйкемле сөяк бар. Шәп әйтегез. Бына Харит агайның фикеренә мен тургынса килешәм. Бына Радиктың бәрхәт көмеш тавышының сире, уның кудрәтле, бәрәкәтле, күңелле, асак йөрәге бына тамырдар тыгына бәйле. Миңа калга әбәйләрен егетләре, улар рух һәм намус хакслары. Бүгін де Радик тағынылар бітін әбелі районында. Оның яшілік яланында, яшік ақланында гитара оны пергендерін хағынып ескалар, һәм бұл біздің ғұмырлік, мәңгілік, романтик принц Радик деп. Гитарасы. Мына миңа қалға бүгін Радик рус тілінде ерліғам, мұтлақ Юрий Антонов көм мұхабат ерса болыр ине. Оның ерларын ерлай аласақ, бәлкі ерлағандырды. Шылайық мына Иван Саручаның Незаводка деген ері тап Радиктықы. Як юлан ері рисуют тап Радиктықы. Бәлкі бана кесекте ерлардыр. Хәдір гитара көт әйдәгіп, яшік еткалып, бір дәртәндір балайық студияны. Клуб эргәһендә яшәнек. Бер клуб әйбет. Клубтан һоң бер яша безнең өй булды. Бөтен яшьтәр бездә булдылар. Мин уларны күреп үттем. Улар гитараны теге галстук дидәрме инде бер-беренә кейдереп тә үтә торганнар. Шайтып бездә грифтарият әлдән сәмәштүк шайтып бер-береннән өйрәнеп бөтен авыл бер-береннән шайтып өйрәнеп нык модала булды ул вакытта гитара. Әйдә гитара бирик. Там, где клен шумит над речной волной, говорили мы о любви с тобой. Опустел тот клен, поле бродит мгла, а любовь, как сон, стороной прошла, а любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон, стороной прошла. Эх, я Ах, апарин. Күп тамырса айта бетінде Радик Уәлмәхәмәт ол шабакасына түгіл, ол мистер элегантность. Һәм хата бына бұның ұшы ғұмырлық талисманы сылбыр, көмір сылбыр, һәм алтынайда бына оның образын тұрландыры. Шылай бетінде көптірек келешмей, ол кеш, емхез, мәғін көрініші. Әмін Радикқа келеші. Ол келеші Салауат Закиевич Фатхиддиновқа, Стас Михайлов, һәм біздің бақыт Радикқа. Шылай бетінде апарин, шеп. Һинең улың айтуған битендә Өфө сәнгать училищеһендә укыганда халык йырларга миңа йөренә ул һәм бик матур, талантлы балалар үстердегез. Зур рәхмәт. Шу коллектив белән, Яккар белән хәтерем яңлышмаһам 2004 елда шикелле без халыкара фольклор фестивалендә Төркиядә булып кайттык, Ялова калаһында. Һәм
матур итеп сығыштар яһаныр, менә шуларны бөтәһеләп истә бергә эшләгән вакыттар. Һәм мин бик шатмын шундай яшьтәр белән ошо Ядкар коллективында эшләвемә. Үзе бер мәктәп, үзе бер бәхет дип уйлайм. Тормыштың иң моңлы, гүзәл мизгеле. Иң гүзәл мизгеле менә шул Һәм инде коллективта. шәхестәр булган бит менә сынапта безнең башкорт моңының алтын баганлары, рух ядкәрләре. Шулай. Радик Вали Мөхәммәд ул бүгенге көндә бәхетле артистан түгел, бәхетле атай һәм хатта олатайым. Мин бик горурланам менә һезнең кызыгыз Айым Вали Мөхәммәд белән. Менә ул бүген бит шул көнем музыка белгечле һәм үзе вокал студия укытучысы Тамыр студиясында эшләй. Минем туган Тамыр студиясында һәм менә уның тормышка сыгуы, менә үзенең ярын таба алуы минем өчен икеләтә бәхет. Естегәндә Рим Рахимовтың мин белән бала сагынам. Әсәһе Лүтсия апай, минең якташым, Кыйгыр районыннан Ата Рафигай дәүләкәндән искиткеч фидакар кешеләр, ябай кешеләр, әмма ошо ябай әсәй бер гаиләдә бына 3 йырсы, уңайымы? Өсәле опера театрында эшләр. Рим, Ринат һәм Роберт айрылса бер горурлык. Айтуган Вали Мөхәммәтов, бына ниндәй талант. Ул Алла бирә, бына халыкара кимәлгә сыгасак. Һәм Дилназ битендә Табиб Рахилана, ул да мондан айрылмаган. Бана канәгать матай кеше. Әлбәттә, канәгать мин бәхетлемен, язмышыма рәхмәтлемен дип үткәрдем бит концертымда. Ысынлап та балларым булуы менән, гаиләм шундай һәйбәт булуы менән, олатай булуы менән, ендәрем булуы менән шатланам, куанам һәм үземнең сәнгать юлы хайлаган, менә айтуган мен горурланам. Уларга исәнлек, һаулык теләйм инде. Шулай бергә яшәргә ясын матур итеп Алла бирә тормышта. Барыла. Һаулык һәм үтештәр генә аларга. Әтәбендә машалла күзләр тимәһен. Һәрвакыт ырыслы, котлы, затлы, Вали Мөхәммәтов тәрбиятен нәсел дәвам итсен. Талантлы, рухлы, намыслы һәм күркәм безнең милләтнең горурлыгы, асыл тажы. Һез алкышлайбыз, юбилейны котлайбыз һәм усырзлар дәвам итсен. Монда аерылмайык. Рәхмәт сезгә, Радик. Garmonumda udaktardı özhün mungdarı Sitiyerderde yürünüm yetim hımam Bağınıdırdı kuray mungdarı Eydeli eyde avlum buylap Eydeli yırlap deyik Yaş saptardı ifke bir düşürüp Urandardan yırlap deyik Eyde avlum buylap Bizden yaşlıkali ütmegen Ediyorlardı yigitler biteli Bizden kuyaş elinmegen Eyde avlum buylap Eyde yırlap deyik Yaş saptardı itke bir düşürüp Uramdardan yırlap deyik
yığılap Eylel yığılap üteyip Yaş saptardı itke bir düşür Urandardan yığılap üteyip